шыңға ашып бітмәгән хыялы була. Менә мин дә бүген күптән сездән яшерен йөрткән бер уемны тормышка ашырырга телим. Су төбенә төшеп, алтын балык табарга телим. Булдырып булырмы? Теләк кенә булсын, барын да эшләп була диярсез. Шулай инде. Бәхетне күбебез су төбеннән эзләсә, кайберәүләр аны эштә таба. Менә танышым бик күп еллар табибә булып эшләүче Рәмзилә Вафина да бәхетен эштә таба. Аның киңәшләре сезгә дә ярдәм итми калмас. Тыңлап карагыз әле. Мин киенә торам. Регина, сезне бүгенге көндә нәрсәләр борчый? Мине бүгенге көндә җысларым авырта, катмый. Сезнең общий заболеванияларыгыз нинди? Учетта тормыйсызмы? Аллергия юкмы сезгә? Юк. Юк. Хәзер Регина сезне карыйк әле. Сезнең казналар әзрәк кызарыбрак тора, шишкәннәр. Тешләрегездә ак таплар күренә. Хәзер без сезгә профессионал гигиена ясыйбыз. Сезгә без нинди пасталар, нинди щеткалар кулланырга тәкъдимнәр биребез. Тешләр сызлаганда, казналар артканда, кешеләр төннәр буе йоклый алмый, ашый эчә алмый, үзләрен кая куярга белмиләр. Үз вакытында тешләрегезне дәваласагыз, казналарыгыз турында кайгырсагыз, табибларга елына 2 тапкыр мөрәҗәгать итсәгез, тешләрегез дә, казналарыгыз да таза булыр. Дөрес, соңгы елларда кешеләрнең тешләренә карата карашлары үзгәрде. Бик күп кешеләр үзләре киңәшләр сорап, профилактика чаралары белән кызыксынып яшәүче кешеләрнең саны елдан-ел арта. Менә сездә, Регина, беренче сәбәпләр булу белән үк табибка мөрәҗәгать иткәнсез. Һәм бу профилактика чаралары белән бу вакытта бу ширне туктатып була. Тешләрең таза булса, дәсләрең таза булса, ул сәламәтлекне түгел әле, матурлыкта. Хроник гомумиләшкән пародонтит инфекция казналар шире. Бу вакытта казналар кансырап тора, иренли, авырта, тешләр селкенә башлый, авыздан начар ис килә. Шул ук вакытта организмда канның, төкерекнең минераль составлары да үзгәрә. Бу иң беренче чиратта авыздагы беренче сәбәп булып, теш гигиенасын начар кулланганда, тешләрне үз вакытында чистартмаганда, авызда теш ташлары күп булганда, шулай ук авыз белән сулаганда, прикусның дөрес булмаганда, травмалар булганда килеп чыга. Шулай күп ширләр, шикәр шире, йөрәк кан тамырлары авырулары, экология, радиация, тәмәке тарту да бу ширләргә сәбәп булып тора. Бу ширләрне булдырмас өчен нәрсәләр эшләргә кирәк соң? Иң беренче чиратта тешләрне көненә 2 тапкыр чистартырга кирәк. Иртән ашаганнан соң, кич белән йоклар алдыннан. Чистарту вакыты 3-5 минуттан да ким булырга тиеш түгел. Оннан соң теш араларына да нык игътибар итеп, теш араларын теш җепләре белән, флосслар белән чистартырга кирәк. Телне дә чистарту өчен даруханәләрдә скребоклар сатыла. Ашаганнан соң җиләк җимеш, алма, кишер, редиска ашау бик файдалы. Бу үз чиратында авыз кушчанлыгының эшчәнлеген әйбәтли, массаж, физкультура булып тора. Теш пасталарына килгәндә, һәр теш пасталары бик күп. Алар составында үләннәр, витаминнар, фтор, кальций, хлоргексидин һәм бик күп төрле препаратлар бар. Зубной пасталарны һәр вакыт алыштырып торырга кирәк. Әгәр дә составында хлоргексидин булса, аларны аена 10 көн генә чистартырга кирәк. Һәр вакыт иртән бер төрле паста белән чистарса, кич белән икенче паста белән чистартырга кирәк. Хәзер, Регина, без сезгә профессионал гигиена ясыйбыз. Иң башта тешләрне ультразвук ярдәмендә ташларны алабыз. Налетларны пасталар, щеткалар ярдәмендә чистартабыз, полировать итәбез һәм иң соңнан фторлак белән покрывать итәбез. Без сезне әле фторлак белән покрывать иттек. Хәзер сез авызыгызны 4-5 минут япмыйча утырасыз.
Бу процедурадан соң 1 сәгать ашарга ярамый. Регина тагын профилактика чаралары үтү өчен сезгә ярты елдан безнең поликлиникадан күренергә тиешсез. Менә хәзер су төбенә төшәм. Бәлки инҗи мәрҗәнгә тап булырмын. Менә шулай инде ул. Хатын кызның беренче урында төс, бит, кыяфәт. Менә әйтәләр бит, күпчелек хатын кызлар бүтән серләрен салоннарда сөйләшәләр икән. Бер-берсенә өйдә нәрсәләр булган барысында шулай ук ни белән шөгыльләнгәннәр. Менә сез дә карап китегез әле, шундый ханымнарның икесен нәрсәләр турында серләшәләр икән. Лилия, хәзер без тырнакны майсызландырабыз, андары гель сөртәбез и лак. Хәзер без Лилия базовый слой ясыйбыз. И хәзер тенденция модада шундый, что бик ачык төсләр и 1-2 бармак обязательно кирәк буярга икенче төскә. Бик озын тырнак хәзер модада түгел. 1-2 тырнакны стразы белән бизиләр. Хәзер кулыңны киптерергә куябыз. Әйе, лампага. Идә ничек, ирең, нәрсә пешердең, тәмле әйберләрне? Идә Аллага шөкер. Менә кичә кайтып кердем, имеш соң кайтырга туры килде эштән. Шулай бит инде теге мәдәнияттә тоткарланабыз. Эш күп. Хәзер зур концертларга әзерләнәбез, сезон ачыла бит инде. Кайтып керүемә идә ашарга пешкән. Гөмбә җыеп алып кайткан ирем. Шуны матур итеп тәмле иттереп кыздырган. Бәрәңге белән әзер табанга килеп утырдым кичә. Балалар да килде, рәхәтләнеп тәмле иттереп ашадык. Огым шулай минем пешерергә ярата. Теге идә хатын-кыз, ират эше дигән әйбер юк бездә. Менә кем алдан җитешә кайтып өйгә, шул җыештыра, шул ашарга пешерә. Табын артында бөтенебез җыелып кичке ашка җыелабыз. Менә шулай бездә. Хәзер икенче кулны? Монсын куям. Куям. Хәзер Лилия гель белән ныгытып беркетеп куябыз. Лилия, әйт әле, нәрсә ул синеңчә бәхет? О, Резидә, бәхет бит инде ул зур сүз, әйме. Ләкин бәхетне һәркем үзенчә аңлый. Бәхетне һәркем үзе тудыра. Гаилә бит инде ул теге, әгәр дә уңышлы гаилә булса, ул бәхет хәзинәне эзләп тапкан гаилә диләр бит инде, әйме. Менә без дә шулайдыр. Иптәшем белән 20 елга якын матур итеп яшибез менә. Бик бәхетле гаилә, бик тулы, бер-беребезне тулыландырып, бер-беребезгә ышанып гомер итәбез. Балалар да бездән күреп шулай матур иттереп яшәргә тырышалар. Башта матур иттереп тәрбия алдылар, укыдылар, тырышып белем алдылар. Хәзер инде олысы өйләнде. Шанасыңмы, мин узакламый әби булам, Резидә, сер итеп кенә әйтәм. Менә ноябрь айында Алла бирсә, монсы сиңа гына әйткән серем, әби булам. Гаилә тормышы гомумән ул 3 этаптан тора кебек минемчә. Беренчесендә аның ничектер тынычлык чоры. Теге иксез, шиксез галәмдә бер-береңне эзләп табасың бит инде, Резидә. Бу минеке дип тынычланып куясың. Шулай итеп матур итеп яшәп китәсең. Икенче чорда ул бер-береңә дус буласың. Гел-гел яратам дип торгач бит ул туйдыра ничектер. Дус була белү, дуслыкны саклап кала белү, ул менә гаиләнең нигезе менә шул дуслыктыр. Шул вакытта гаиләдә балалар туа, балалар үсә, бер-береңә тагы да ышана башлыйсың. Һәм балалар канатланып өшә башлыйлар. Һәм ничектер зур идә, ул кайчандыр кичкенә булып тоелган идә, икәүдән икәү уйнап каласың. Балалар чыгып киткәч инде, кайсы өйләнеп, кайсы укырга шулай бит, Резидә. Һәм безнең менә хәзер шундый чор. Өченче чорны мин әйтер идем, бу мәхәббәт белән узган гомернең көзе дип. Ләкин көзгә керергә иртә әле. Ләкин шулай да безнең менә бер-беребезгә сиңа мин кирәк, миңа син кирәк дип әйтер вакыт җитте кебек. Әле минем әбием дәйсән сау. Әбием менә 90 яшь, безнең инде бер озын гомерле матур итеп яши белә торган нәселдер димен. Әтием дә, әнием дә укытучылар, үзем дә менә укытучы, иптәшем дә укытучы. Безнең менә шулай укытучылар нәселенең дәвамчылары инде без.
Ләкин барыбер да күңел ничектер мәдәниятне якын күрде. Мәдәният ул да тәрбия бит инде, шулай бит. Анда да бит тәрбияләргә кирәк, матур итеп сөйләргә кирәк, ачык иттереп, бәйрәмнәрне матур итеп алып барырга кирәк. Халык сине яратсын, халык сине кабул итсен. Мәктәптә дә шулай бит. Балалар менә күзеңә карап утыралар дәрестә, йотлыгып сине тыңлыйлар. Миннән соң тагын килүчләр бар иде. Күп ясыйсыңмы көненә? Бүген юк, без минем бит бу хобби. Мин бик чын күңелдән ясыйм. Бу эш буенча минем күптән апам шөгыльләнә. Шуңа карап өйрәндем. Миңа бик ошый. Бик матур бер шигырь юллары белән шуны әйтеп күрсәтим әле сиңа. Гомер сорамыйм мин, көч бир миңа, яшәр өчен якты дөньяда. Әгәр көчем булса тырышырмын, якты йолдыз булып, бүгенгедәй балкып янарга. Гомер сорамыйм мин, саулык бирче, кылыр өчен изге саваплар. Әгәр саулыгым булса тырышырмын, саулык бит ул миңа бүген иң кирәкле канатлар. Менә шундый матур шигырь юллары. Бик матур. Менә Лилия хәзер гельне буяп бетердек, кипте. Хәзер без гель-лак буйыбыз. Бу мин сайлаган лак инде. Әйе, син сайлаган бу матур инде. төс. Натураль тырнакларны саклар өчен эшсез лаклар алма. Тырыш профессиональный лаклар алырга. Менә Лилия, менә бу гель-лакны сөртеп киптердек. Хәзер ялтыравыкны буйыбыз. Шу хәтле матур булды, Резидә. Әллә бүген аеруча матур ясадың инде, бик зур рәхмәт сиңа. Менә безгә бит хатын-кызга күп кирәк түгел име. Менә хәзер авыз шулай йырылды инде, кәефләр күтәрелде инде. Иртә таңнан миңа шундый матур бүләк ясагаң өчен зур рәхмәт сиңа. Ой, Лилия, мин бик тырыштым. Мин бик шат сиңа ашаган. Шу хәтле матур булды, шу хәтле рәхмәт. Үзең дә бер исән сау бул. Һәммә кеше, һәммә хатын-кыз шулай хатын-кыз бәхетен тоеп, матур иттереп яшәсен иде. Min yürüp çıktım. Lakin altın balık tabalmadım. Siz izlep parasanız kına indi. Oy. Barıgan göresiler. Hıyallı durmuş koşuramdık. Bu uy kişirişlerini bir narsa bilen de çağıştıra turgan tugul eken dostlarım. 4 saat su astında 50 türlü balıkны şırattım. Lakin üzüme kerekli altın balıkны gına tabalmadım. Jir kirek miңа, saf hava, Münir abinin şeşekleri kirek. Tuğan jiribizge, ayaklarını itip basıp yürübizge jitmey eken dostlar. Şeşkelerinin kirege var, üzü birer beşe bulamasa. Şeşkelerinin
Кичкенә генә авылда, гади генә бер ишек алдында бик күп төрдәге чәчәкләрне күреп хәйран калдым мин бүген. Бит аның хуҗасы 82 яшьлек Мөнәвир абый. Нинди генә күркәм гөлләр юк монда. Хайваннар да, бөҗәкләр дә, кош-кортлар да. Гомумән сөйләп бетерлек түгел. Мөнәвир абый, сандугачларыгыз сезнең ишек алдында гына икән, әллә кышка да җибәрмисезме? Кышка җибәрәбез дә инде һәр җәгәлектә монда торалар инде. Кем уйлап чыгарды мондый идеяны? Кызым уйлап чыгарды. Тегермән кызларым алып кайтты инде. Бакчада мотор булсын дип инде. Менә шуны ишек менә монда шуны керәләр инде. Тегенә акрамнан чыга инде. Җилләрдә менә аюларымыз аю. Әдә кызым алып кайткан умырталары бар. Кортлары чакмыймы? Чакмай булай чагында. Үрдәк тә бар, коз да бар ана, мосы бассейнде җанасы. Ана суда бар анда улакта инде. Бакалары да име? Бакалары бар, тош бака да бар ана. Ана шуның шәйбердәр инде. Балык тотмыйсызмы соң балык җибәреп? Балык бил жок, җибәрә торган. Шулаймы? Әйе. Шунда балык тотып йөриләр я рахатланып. Монда чәчәкләр утыртылар, кызым инде менә шулай. Түгәрәкләп ташлар белән әйләндереп алды инде шулай. Мотор бит, мотор булгач сөйләп жүрәсең шунда. Алар балалар бетләп чистартып куялар инде шуны чистартып торалар. Чүпләрне утайлар, әттә бар анда. Куркаларынан тирә булмаса да. Менә кайбер кеше килеп керә, ой, тешләй күрмәсен ди артырап кара. Куян балалары белән селкин бутыралар. Шагам да шулай, карап утырам инде мен шулай. Скамейкада барам да шулай. Балалар кайтмаганда чәчәкләргә куанып торам инде менә шулай. Ишек алдына һәр бер кергән хатын кызга чәчәкләр шулайтыр без бирәм инде мин. Шулай. Ну, хатын кызын бик яратам дин, шуңа күрә чәчәкләр бүләк итәмиләр, серләр шулай әйбәт булсын, мотор булсын, бизәлеп торсын дип. Сиңа да үзеп бирәм инде кызым менә. Кая үзеп бирәйм. Чәчкәләрнең ирәге бар, үзеп бирер, яшәгә буламаса. Менә кызым менә. Сиңа арак чәчәк. Ярый, рәхмәт сезгә чәчәкләрегез. Сәламәт булсын кызым, сәламәт бул. Ярар, сау сәламәт бул. Сау бул, сау. Исән сау гына. Күрешергә язсын жаңадан. Хыялсыз яшәү кызык түгел анысы. Тормышта һәркемнең үз урыны. Коткаручы егетләребезгә авыр эшләрендә уңышлар, исәнлек, саулык телим. Сезнең белән инде сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр шушы костюмны да салып бетерә алсам, сезнең белән кабат күрешербез, дусларым.